Яңа ел бәйрәмен якынайтып, 20 ноябрь көнне Үзәк мәйданга яшел шыршы урнаштырылды. Яшел шибәркәй бүген яшен картын сөендереп, район үзәге мәйданын бизәп тора. Хөрмәтле райондашлар, без бүген Үзәк мәйданыбызга шыршы алып кайттык. Тимәк, закламай безгә яңа ел килеп җитә. Бу шыршыны без алып кайттык Ярки лесничествосыннан. Шыршының озынлыгы 22 метр, яше 54 яшь. Шушы шыршыны алып кайтуда безгә ярдәм иттеләр. Илешский лесхоздан Ямалиев Алмаз, Ярки сәү җегетләре Богданов Денис, Хайретдинов Алмаз. Техника белән ярдәм итте безгә. Илешский РТП зур рәхмәт әйтәсе килә. Шуңа Наил Фаиловичка, МПМК Илешскийга кран белән ярдәм иткәнгә. Шуңа барсына да якынлашып килгән яңа ел белән котлайм. Барыгызга да исәнлек, саулык. Яңа елда яңа мөгъҗизалар булсын безгә. Алдагы көннәрдә шыршы гирляндалар, тирә-ягы боздан эшләнгән сымнар, уен майданчыклары белән матур итеп бизәләр. Ерактан ук үзенең җем-җем утлары белән бар район халкын сөендерер. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.